Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин. Вассалату вассаламу аля абдихи ва расулихи Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи ва табиихи аҗмаин. Барча мактаудан даннар Аллаһ Тәгаләгә генә булса иде һәм күңел түрләребездән чыккан салават шәрифләребез һәм сәламнәр сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлламгә, аның сәхабәләргә, аның сәхабәләренә, табигыйннәргә һәм туры юлдан баручы барча бәндәләргә барып ирешсә иде. Аллаһ Раббыбыз китабында мөселманнарга сабыр булырга әмер итә. Бик күп аятларда андый әмерләрне без күрәбез. Шундый аятларның берсе: Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Я әйюһәлләзина аману истаину бис-сабри вас-салах. Инналлаһа мә'ас-сабирин. Аллаһ Тәгалә иман китергән бәндәләргә мөрәҗәгать итә. Әй иман китергән бәндәләр, күркәм эшләргә сабырлык белән һәм намаз белән ярдәм теләгез. Аллаһ Тәгаләдән сорагыз, ди. Шушы сыйфатлар аркылы дөреслектә Аллаһ Тәгалә сабырлар белән. Шулай ук Аллаһ Тәгалә әйтә: Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Ва ланаблуаннакум бишәйин минәл хауфи вал җу'i ва нақсин минәл амвали вал анфуси вас самарат. Ва башширис сабирин. Аллаһ Тәгалә әйтә, Әлбәттә, без сезне сынарбыз курку белән дә, ачлык белән дә, үзегезнең һәм малларыгызның һәм җимешләрегезнең аз булуы белән дә. Син, әй Мухәммәд, саллаллаһу алейһи вә сәлләм, сабыр булучыларны сөендер. Шулай ук Аллаһ Тәгаләнең башка аятьләрендә дә бар. Мисал өчен, Үрмәкүч сүрәсендә Аллаһ Тәгалә әйтә, Әллә кешеләр уйлыйлармы, без иман китердек, дигәч, алар бер фетнәсез, бернинди сынаусыз калдырылыр, калдырылырлар дип. Юк, киресенчә, без аларны алдагы кавемнәрне сынаган кебек, иманнарын, иманнарында һәм инде шушы дәгъваларында тугры икәнлекләрен белү өчен сынарбыз, ди. Ягъни, кем мөселман дип дәгъва кыла һәм инде кем ялганчы икәнлекләрен белер өчен, ди Аллаһ Тәгалә әйтә, сынарбыз без аларны, ди. Сабырлык турында аятлар һәм хәдисләр бик күп. Бу, без бу дөньяга сыналу өчен килдек, көн саен төрле әйберләр белән фетнәләнәбез. Ә сынауларны бары тик сабырлыгы булган кеше генә уңышлы үтә ала. Аллаһ илчесе сабырлыкны балкыш дип атады. Бер хәдисендә шулай ук пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, мөселман кешенең хәле гаҗәптер. Аның һәр эш, һәр эше аның өчен хәерле. Мондый әйбер мөминнән башка кешегә бирелмәгән. Әгәр дә аңа шатлык килсә, ул шөкер итәр, бу аңа хәерле булыр. Әгәр зарар килсә, сабыр итәр һәм бу да аңа хәерле булыр. Шулай ук хәдисләрдән билгеле булганча, мөселманга килгән һәрбер кайгы, һәрбер хәсрәт, һәрбер чир, һәрбер яра, хәтта чәнечкеле үләннең кадалуы да шушы мөселманның гөнаһларына кәфарәт булуына сәбәп булып тора. Хәтта кечкенә генә чәнечкеле үлән кадалса һәм кеше инде сабырлык күрсәтеп, Аллаһ Тәгаләгә сыенса, шушы кечкенә генә әйбер дә аның гөнаһына инде гөнаһы гафу ителүенә бер сәбәп булып торыр дип Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм аңлатып китте. Аллаһ Раббыбыз үзенең диненә ияргән ияреп һәм сабырлык күрсәткән бәндәләрнең дәрәҗәләрен күтәрә. Ә диннән баш тартучыларның һәм бәхетне башка җирләрдән кәсеп итүчеләрне, бәхетне башка җирләрдән эзләүчеләрнең дәрәҗәсен түбән кыла. Һәм инде моңа ислам тарихыннан мисаллар бик күп китерергә була. Шушы мисалларның берсе, шушы ислам динен кабул итеп, Аллаһ юлында сынауларга сабыр итеп, Аллаһ Тәгаләнең сүзе бөтен сүзләрдән дә бөек булсын өчен иң зур өлешен керткән кешеләрнең берсе Биләл ибн Рабах. Биләл, Биләл радиаллаһу анху пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә шушы зур җаваплылык йөкләгәндә Аллаһ йөкләнгәндә Аллаһ Тәгалә тарафыннан Биләл радиаллаһу анху кол хәлендә иде. Биләлне еш кына кара хатынның баласы дип әйтә торган булалар. Чөнки аның әнисе кара тәнле була һәм инде Биләл радиаллаһу анху үзе дә шундый кара тәнле кеше була. Ул Умәйя ибн Халәфнең колы була. Һәм инде Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм үзен пәйгамбәр дип игълан итү белән беренче кешеләрдән булып Беренчеләрдән булып инде иман Биләл радиаллаһу анху да иман китерә. Һәм инде башка сахабәләрнең артларыннан инде терәк булган кабиләләре, инде гаиләсе, чыгышы, абруе булса, мисал өчен Әбу Бәкр ас-Сиддик, Гали ибн Әби Талиб кебек, Менә Биләл радиаллаһу анһу, Хаббаб ибн Арат кебек кол булган сәхабәләрнең артларыннан торучы, аларны яклаучы гаиләләре дә, аларның кабиләләре дә юк иде. Шунлыктан алар диннән ваз кичсеннәр өчен һәм башкаларга гыйбрәт булсын өчен мөшрикләр, Мәккә мөшрикләре аларны төрлечә газапладылар. Мисал итеп китерергә була, аларның инде эссе көндә аларны шушы ачык җиргә алып чыгып, киемнәрен салдыралар иде дә, өсләренә тимердән чүкелгән киемнәр кигереп, аларны кызган ташка, кызган комга яткыралар иде. Биләл радиаллаһу анһу мисал өчен еш кына өстенә авыр таш куеп, кызган ташка, кызган комга яткырдылар. Аны кыйнадылар. Шулай ук инде башка сәхабәләрне дә мисал итеп китерергә була. Гаммар ибн Ясирның әнисе Сумәя радиаллаһу анха. Аны Абу Җахл инде кыйный, төрлечә итеп, начар, иң начар сүзләрне әйтеп мыскыл итә. Соңыннан соң Сумәянең эченә сөңге белән кадый, шушы сөңге, шушы кадау нәтиҗәсендә аның эченнән кереп, аркасыннан килеп чыга. Һәм инде ул менә шушы ислам динендә беренче үтерелгән хатын-кыз. Мондый яфалауларның, азапларның инде кемнең фантазиясе күпмегә җитә, шушы мөшрикләрнең төрлечә кулландылар. Һәм инде Биләл радиаллаһу анһуга әйләнеп кайтыйк. Аны да менә шушылар белән беррәттән яфаладылар. Аннан инде Аллаһ Тәгаләгә карата ширк, тиңдәш китерергә китерүне таләп иттеләр, ләкин ул һәрвакыт бер, бер дип торды. Әхәд, әхәд, ягъни Аллаһ Тәгалә бер, аның бернинди тиңдәш шәриге юк дип. Һәм кайбер сәхабәләр менә шушы вакытта газапларга түзәлмичә Аллаһ Тәгаләгә тиңдәшлек китерделәр. Ләкин инде Биләл радиаллаһу анһу андыйлардан булмады. Тегеләрне дә аны Аллаһ Тәгалә ярлыкады. Алар инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям янына елый-елый тәүбә итеп килгәч, Аллаһ Тәгалә Коръәннән шундый аятлар иңдерә. Алар телләре белән шушындый бозык сүзләрне, көферлек сүзләрен әйтсәләр дә, аларның йөрәкләре иман иман сәбәп иман сәбәпле тынычланды дип, тыныч булды дип Аллаһ Тәгалә шундый аятларны иңдерде. Ягъни аларның инде менә шушы газаплау сәбәпле әйткән сүзләре аларны диннән чыгармавын аңлатты. Ләкин Биләл радиаллаһу анһу шушы бөтен газапланган вакытта да һәрвакыт әхәд, әхәд диде. Ә инде бер тапкыр шушы мөшрикләр килеп, инде иң кабахәт мөшрикләр килеп, аңа Ләт һәм Гуззага иман китерергә куштылар. Ягъни болар инде мөшрикләр тарафыннан табыныла торган потлар иде. Биләл аларга җавап итеп, Ла илаһа иллаллаһ Мухаммад Расулуллаһ кәлимәләрен әйтте. Шушы хәлләрне күргән Абу Бакр радиаллаһу анһу Биләлне Умәйя ибн Халафтан сатып алып иреккә җибәрә. Һәм инде Умәйя юри инде иң зур бәяне билгели Биләл радиаллаһу анһу өчен. Һәм инде Абу Бакр бер сүзсез шушыны сатып ала һәм инде Аллаһ ризалыгы өчен Биләлне һәм инде башка шушындый сәхабәләрне азат итә. Һәм инде Умәйя мыскыл итеп Абу Бакрга әйтә, мин инде теге син нишләрсең микән дип иң кыйммәт бәяне әйттем, ә син сатып алдың дип торганда, Абу Бакр әйтә, син аннан да кыйммәтрәк әйтсәң, мин әлбәттә сатып алып, аны иреккә җибәргән булыр идем ди. Раббыбыз илчесенә Раббыбыз илчесенә һиҗрәт кылырга рөхсәт иткәч, Биләл радиаллаһу анһу беренчеләрдән булып һиҗрәт кыла. Алар инде Мәдинәдә Абу Бакр, Биләл һәм Гамир ибн Фихр дигән сәхаба, шулай ук инде Абу Бакр радиаллаһу анһу тарафыннан азат ителгән сәхаба бер йортта яшиләр. Биләл радиаллаһу анһу Мәдинәгә күчкәч, мөшрикләрнең кысрыклавыннан имин була һәм инде үзен тулысынча Аллаһ илчесенә хезмәт итүгә багышлый. Ул инде Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям чыгып китсә, артыннан ияреп чыгып китә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйләнеп кайтса, артыннан ияреп әйләнеп кайта. Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям намаз укыса, Биләл дә укый. Һәм инде ни генә эшләсә дә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямның артыннан калмыйча йөри торган була. Әйтерсең дә, ул аның шәүләсенә әйләнә. Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям мәчетен төзеп, шәригатьтә азан азан әйтү кабул ителгәч, ул исламдагы беренче муәззингә әйләнә. Беренчесе Биләл радиаллаһу анһу булса, икенчесе Абдулла ибн Ум Мактум. Алар инде берсе азан әйтсә, икенчесе камәт әйтә торган була дип риваять кылына һәм берсе икенчесе камәт әйтсә, берсе азан әйтә торган. Ягъни алышып инде шушы вазифаны үти торган булалар. Биләл радиаллаһу анһу Аллаһ илчесе белән янәшә Бәдр сугышында катнаша. Ул анда Аллаһның мөселманнарга җибәргән ярдәмен күрә. Аларны кысрыклаган, җәзалаган, әле яңа гына мин бу җирдә иң көчле кеше дип шулай масаеп йөргән кешеләрнең Халид дигән коеда җансыз гәүдәләрен хур булган хәлдә шушылай итеп бер-берсе өстендә ятканнарын күрә һәм инде шушы әйберләр киресенчә мөселманнарның тагы да иманнарын ныгыта, аларның инде иманының куәте арта. Мәккәне мөшрикләрнең кулыннан азат иткән елны Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям Кәгъбатуллага кергәндә, Кәгъбатулланың эченә кергәндә, Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям янында өч кенә кеше була. Берсе шуның Госман ибн Тәлха, Кәгъбатулланың ачкычларын саклаучы кеше. Икенчесе Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның сөекле сәхабәсенең сөекле улы Усама ибн Зәйд һәм инде өченчесе Аллаһ илчесе Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллямның муәззине Билал ибн Рабах була. Өйлә вакыты җиткәч, Аллаһ илчесе тирәли меңәрләгән кеше җыелган була. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям Билалне чакырып китереп, Кәгъбәнең түбәсенә менеп азан әйтергә куша. Билал радиаллаһу анһу шундук Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллямның әмерен үти. Һәм инде үзенең ачык, матур тавышы белән ул тәүхид сүзләрен яңгырата. Һәм инде бу вакытта төрле кешеләр төрле хисләр кичерә. Кайсы берсенең күңелләре хушух белән, Аллаһ Тәгаләгә карата курку белән була. Кайсы берсе әле яңа гына ислам динен кабул иткән кешеләр инде хөсетлек сәбәпле, киресенчә Биләл турында начар сүзләр дә әйтәләр. Мисал өчен, кайсы берсе әйтә, алай да атам бу көнне күрмичә үлеп китте ди. Ягъни Биләлнең шушы колның менеп Кәгъбәтулла түбәсеннән азан әйтүен күрмичә үлеп китте ди. Кайсы берсе әйтә, эх, Биләлнең Кәгъбә өстендә күргәнче үлгән булсам иде дип көрсенде. Бу вакытта алар янында яңа гына ислам динен кабул иткән Әбу Суфьян ибн Харб та бар иде. Ул һәм ул менә шундый бик күркәм сүзләрне әйтеп куя, миңа килгәндә мин бер сүз дә әйтмим. Шушы хәлне инде русча әйткәндә комментировать итмим ди. Чөнки минем әгәр дә авызымнан бер сүз төшсә, хәтта менә ул кечкенә таш та аны Мөхәммәдкә ирештерәчәк ди. Биләл Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва салламның гомере буе инде Биләл радиаллаһу анһу муәззин вазифасын үти. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям Аллаһ юлында күп сынаулар күреп тә, газапланып та, бер-бер дигән кешенең тавышына ияләшә. Аллаһ илчесе вафат булып, әле күп вакытта намаз вакыты керә. Биләл азан әйтмәкче була. Азанын ул сузып җибәрә һәм инде Әшһәду әшһәду әннә Мухаммадан Расулуллаһ дигән сүзләргә җиткәч, аның тамагына төер утыра. Ул шушы сүзләрне әйтә алмыйча туктап кала һәм инде аның тирәсендә утырган бөтен кешеләр үлеп китә, һәм инде Биләл радиаллаһу анһуның тирәсендә утырган бөтен кешеләр үкси-үкси елый башлыйлар. Чөнки Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям вафат булды һәм инде бу мөселманнарга һәм инде бөтен мөселман өммәтенә килгән иң зур кайгы булды. Биләл радиаллаһу анһу шушы хәлдән соң тагын 3 көн инде азан әйтергә теләп карый һәм һәрбер тапкыр әйткәндә менә шул әшһәду әннә Мухаммадан әшһәду әннә Мухаммадан Расулуллаһ дигән җиргә җиткәч, һәрвакыт ул инде елый торган була һәм инде бөтен сәхабәләр дә аңа кушылып үкси-үкси елый торган булалар. Бу хәлдән соң Биләл радиаллаһу анһу Әбу Бәкрдән азан әйтмәскә рөхсәт сорый. Чөнки Аллаһ илчесе юкта ул аны әйтәлмәгәнлеген аңлата. Һәм инде Әбу Бәкрдән рөхсәт сорый, мөселман гаскәре белән Шам җирләренә шушы Аллаһ Тәгаләнең сүзен җиткерергә, чыгып китергә рөхсәтен сорый. Әбу Бәкр белән алар арасында шушындый сөйләшү була. Биләл радиаллаһу анһу әйтә, инде алдан инде Әбу Бәкр әйтә, юк, мин сине җибәрмим, мин сиңа рөхсәт бирмим ди. Һәм Биләл радиаллаһу анһу аңа мөрәҗәгать итә, әгәр дә мине үзең өчен сатып алган булсаң, мине яныңда калдыр. Әгәр дә Аллаһ ризалыгы өчен мине иреккә җибәргән булсаң, җибәр мине ди. Әбу Бәкр радиаллаһу анһу әйтә, мин сине бары тик Аллаһ ризалыгы өчен генә сатып алдым һәм аның ризалыгы өчен генә иреккә җибәрдем ди. Һәм Биләл әйтә, мин Аллаһ илчесеннән соң берәүгә дә азан әйтә алмыйм ди. Ягъни ул үлгәннән соң инде минем азан әйтергә көчем дә җитми һәм мин аны әйтергә теләгем дә юк ди. Һәм Әбу Бәкр радиаллаһу анһу әйтә, сиңа сораган әйберең ди. Ягъни сиңа сораган әйберең бирелер, син инде мөселманнар кая теләсәң шунда барсаң да рөхсәт, ди. Шулай итеп, Биләл мөселманнар гаскәре белән Шам җирләренә иман нурын җиткерергә чыгып китә. Ул берничә ел азаннан тотылып тора, ягъни берничә ел азан әйтми тора. Әбу Бәкр радыяллаһу анһу вафат булып, аның урынына Гомәр радыяллаһу анһу кала. Гомәр инде Мәдинәдә булганда Биләлне бик нык юксына, бик нык сагына торган була. Һәм инде еш кына Әбу Бәкрне искә төшергәндә ул болай дип әйтә торган була. Әбу Бәкр безнең сәйедебез һәм ул безнең сәйедебезне азат итте. Ягъни Әбу Бәкр безнең әфәндебез һәм безнең әфәндебез булган Биләлне ул азат итеп мөселманнарга шундый зур нигъмәт бирде дип әйтә торган була. Гомәр радыяллаһу анһу Шам, Шам җирләренә баргач, сәхабәләр Биләлдән азан әйттерергә телиләр. Биләл радыяллаһу анһу тавышын күтәрү белән Гомәр радыяллаһу анһу үкси-үкси елап җибәрә. Аңа ияреп бөтен сәхабәләр дә елый башлыйлар. Хәтта аларның күз яшьләреннән сакаллары чылана. Бөтенесендә дә бөтенесе дә Мәдинәдә үткән бәхетле елларны, бәхетле көннәрне исләренә төшереп сагыналар. Һәм инде Биләл радыяллаһу анһу үлем түшәгенә егылгач, аның хатыны килеп инде әйтә торган була, нинди кайгы, нинди кайгы дип. Ягъни аның үлем вакыты җиткәнлеген ул кайгы ди. Һәм һәрбер хатыны шушы сүзләрне әйткән саен Биләл радыяллаһу анһу әйтә, нинди шатлык, нинди шатлык, тиздән мин инде бу дөньядан котылам дип. Соңгы сулышларын сулаганда да ул менә мондый шигырьләр белән тәмамлый бу дөньяда бирелгән вакытын. Гадан налка ахибба Мухаммадан ва сахба. Гадан налка ахибба Мухаммадан ва сахба. Аның инде мәгънәсе иртәгә очрашырбыз сөйгәннәребез белән Мухаммад һәм аның сәхабәләре белән дип аның менә шушы сүзләре була һәм инде ул мәңгелеккә Аллаһ Тәгалә хозурына Аллаһ Тәгалә аннан разый булган хәлдә һәм ул Аллаһ Тәгалә тарафыннан бирелгән нигъмәтләргә разый булган хәлдә мөселман хәлендә менә шушындый югары хәлдә күчә. Без шушы мисалдан гына да күрәбез, кеше әгәр дә ихлас икән, сабыр итә икән, килгән газапларга, килгән фетнәләргә Аллаһ Тәгалә аның әлбәттә дәрәҗәсен күтәрә. Биләл гади бер кол иде һәм аның дәрәҗәсен Аллаһ Тәгалә менә шул иман һәм сабырлыгы сәбәпле, тәкъвалыгы сәбәпле күтәрде. Хәтта Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтә: "Әй Биләл, син нинди эш эшлисең? Шундый, нинди шундый эш эшлисең, мин синең аяк тавышларыңны җәннәттә ишеттем, ди. Һәм Биләл радыяллаһу анһу әйтә, минем бер генә менә шушы өметләнә торган эшем бар, тәүлекнең нинди сәгате булса да, мин тәһарәт алгач ике рәкәгать намаз укып куям, ди. Һәм инде менә шушы сәбәпле Аллаһ Тәгалә, Аллаһ илчесе саллаллаһу алейһи вә сәлләм аның аяк тавышларын җәннәттә ишетә. Ягъни, җәннәттә ишетә дигән инде җәннәт әһелле икәнлегенә күрсәтә шушы әйбер. Аллах Всевышний в своей книге приказывает верующим проявлять терпение и сообщает нам, что только верующие, что только терпеливые верующие преуспеют в обоих мирах. Он говорит: «О те, которые уверовали, привлекайте на помощь терпение и молитву, поистине Аллах Тааля с терпеливыми». Мусульманин должен выработать в себе терпение и стойкость. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сообщил нам, что терпение – это сияние. Мирская жизнь – это череда испытаний, и Аллах обязательно после тягот не спошлет облегчение. Аллаһ Раббыбыз һәрбарчаларыбызга да ныклы иман, тәүфыйк, һидәят, истикамәт бирсен һәм инде һәрбарчаларыбызга да менә шул сабырлык дигән нигъмәтне насыйп итсә иде. Ва акулу каули һаза ва астагфируллаһа ли ва лакум ва лисаири җәмәгатил муслимин иннәһу һувал гафурур рахим. Ассаламу алейкум.